2 июль көне Үзәк китапханә тормышында әһәмиятле вакыйга белән истә калыр. Бу көнне районыбыз мәгариф учреждениеләре җитәкчеләренә һәм Үзәк китапханә коллективына Татарстан дәүләт архивы әзерләгән Татарстан барысы да фронт өчен, барысы да җиңү өчен китабын тапшыру тантанасы узды. Тыл хезмәтчәннәре сугышчан батырлар белән бер рәттән бөек җиңү көнен якынайту өчен үзләрен аямыйча хезмәт иткән. Истәлекләр китабында Татарстан халкының бөек җиңүгә керткән зур өлеше турында бай тарихи материал тупланган. Барысы да фронт өчен, барысы да җиңү өчен китабы бүгенге көндә республикабызның тыл тарихын тулысы белән ачкан иң күләмле хезмәт булуы ассызыкланды. Тагыз инде үзенең урынын табыр, ул инде истәлек китабына әйләнер, һәм инде укучыларыбыз, монда булган безнең мөгаллимнәребез, алар инде балаларыбызга һәр китапның һәр битен аңлатып, балаларга сынсандырып, әле бик күп дәресләр, матур чаралар, алар буенча без әле карарбыз дип ышандырып калабыз. Хәтер китабында сугыш елларында ветераннарыбызның армый-талмый хезмәт итүләре турындагы шәхси истәлекләре дә аеруча зур әһәмияткә ия. Китап белән якынрак танышу өчен без дәүләт архивы хезмәткәре Илдар Шәфиковка мөрәҗәгать иттек. Бу гади монография түгел, һәм шипши фәнни эш түгел. Ул беренче чиратта балалар өчен эшләнгән, һәм энциклопедия өчен эшләнгән. Заманча технология кулланып, һәм инде бу китапның төп бурычы шушы сугышны белмәгән буынга, Алла бирсә белмәячәк буынга сугышның тәмен күрсәтергә. Тарихи китапның медиа ресурслар белән баетылган булуы да игътибарны җәлеп итә. Архив документлары, фоторәсемнәр, кинохроника кадрлары, фронтовикларның хатлары һәм башка беренчел чыганакларны смартфондагы махсус кушымта ярдәмендә карарга мөмкин. Бу китапны инде без үзебезнең китапханәбезнең фондына исәпкә алып, укучыларыбызга җиткеребез дип ышандырып каласым килә. Бу китап инде замана таләпләренә туры килеп, менә штрих-код белән без бу смартфоннар белән кирип китеп, шушы китаптагы бөтен мәгълүмат белән таныша алабыз. Хәтер китабы тарихи чыганак буларак файда белән куллану табар дип ышанасы килә. Светлана Фазылова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.